кем дип кенә әйтеп булмый бит инде. Радио, телевидение алып баручысы. Милләт өчендә, дин өчендә хезмәт итә торган күңелемә ятышлы эш бирсәң иде. Димәк, ТНВга син үзең мөрәҗәгать иттең килеп чыкты. Тулы пакеты белән биргән. Татар телендә дә, рус телендә дә сөйләрмен дип, 5 елдан соң мин күчтем баш мөхәррир вазифасына. Тәртиптә мондый җырчылар юк. Салар андый өмет баглама. Бер радиода эшләгәндә, икенче радио турында бер үк начар сүз әйтә күрмә. Бу бик авыр сорау. Элеккеге шул дорфа, неформал ойваз бикләнеп утыра. Бер юк җирдән барлыкка килгән шәхес кеше. Менә шушындый кешеләрне халыкка күрсәтергә кирәкме? Мин татар сөйләшәм, мин татарча, мин. Айваз сине кем дип кенә әйтеп булмый бит инде. Радио, телевидение алып баручысы. Вакытында бит инде баш мөхәррир дә булдың, бүген продюсер. Кайсысы күңелгә якынрак? Мин үземне ниндидер иҗат өлкәсендә бигрәк тә шикләргә кертәсем килми. Мин үзем дә бик кызыксынучан кеше буларак, төрле өлкәләрне өйрәнеп, өлкәдә шул өлкәләрдә үземне сынап карарга яратам. Шуңа күрә мин бәлки бер генә сүз белән формалаштырып әйтсәк, бәлки иҗади берәмлек, творческий единица дип атар идем мин моны. Чөнки иҗат өлкәсе ул киң кырлы һәм иҗатның нигезен аңлаган кеше шушы сыйфатларын куллана ала төрле өлкәдә. Әйме? Шуңа күрә мин дә үземә ниндидер бер урышлатып әйткәндә ярлык сугуларын теләмим. Мин менә һәрбер өлкәдә дә иркен йөзәргә теләүче балык. Күптән түгел син ТНВда эшли башладың, иртәнге тапшыруда, Монзарада, әле белгәнемчә, ялгышмасам, татарчада, русчада алып барасың, әйме? Үзләре чакырдымы, син мөрәҗәгать иттеңме? Мин шундыйрак принципта торам, әйме? Мин башта үзем ниндидер уңай ягымны күрсәтеп, аны күреп, миңа тәкъдим ясауларын яратам. Минем Аллага шөкер бүгенге көнгә кадәр һәрбер өлкәдә шулай булып барды да. ТНВда ничек син чуалып йөрдең һәм ничек үзеңне күрсәттең? Юк, бу очракта алдан андый максат куймадым мин. Нәкъ иртәнге тапшыруга, хәерле Монзара тапшыруына эләгәм дип. Бәлки күңелдән идер бер телевизион тәҗрибәне куллану теләге булгандыр минем. Чөнки минем бит инде аңарчы да, шул үзебезнең Барс-Медиа, ТМТВ каналында озак еллар буе телеэкраннар аша эшләгән кеше, әйме? Шуңа күрә, менә шундый бер период булды минем. Радио ихтыяҗымны мин канәгатьләндердем, ә менә экран ихтыяҗымны, теле ихтыяҗымны канәгатьләндердем. Шуңа күрә ниндидер теге иштәге теләк, халәт, бәлки теге дуга рәвешендә барып ирешкәндер. Әйме, мин һәр вакыт әйтәм, кеше хыялы, кеше теләге, ул һәр вакыт дуга. Аллаһ Тәгалә кешене ишетә. Шуңа күрә үзегезнең хыялларыгызны, уйларыгызны һәр вакытта да дөресләп формалаштырыгыз. Минем хәтта менә бу Тәртип радиосына килгәндә дә шундый теләгем бар иде. Дуга сайын сорый торганым: "Я Раббым, миңа милләт өчендә, дин өчендә хезмәт итә торган күңелемә ятышлы эш бирсәң иде", дип. Тәртипкә килдем, тәртиптә ярты ел эшләгәннән соң гына китереп сукты. Миңа Аллаһ Тәгалә менә бу сораган теләкләремне тулы пакеты белән биргән. Чөнки билгеле булганча Тәртип радиосы ул милләт өчен дә хезмәт итә, динебез өчен дә хезмәт итә. Һәм миңа да менә бүгенге көндә күңел халәтемә бик якын эш. Димәк, ТНВга син үзең мөрәҗәгать иттең килеп чыкты. Юк, бу Менә бу сораудан шулай аңлашылды. Юк, Җаваптан. Аңлашылды. Мин бит баштан сиңа гомум җавап бирергә тырыштым. Миңа шалтыраттылар, шундый тәкъдим бар, килеп карыйсыңмы? Мин башта Мәнидән уйлап карыйм, чөнки минем вакыт буенча карарга, уйларга кирәк. Вакыт буенча куркыныч булырга тиеш түгел диделәр, чөнки атнагы бер, иртәнге якта. Мин уйлап карадым да, һәм минем әйткәнемчә, менә шушы теле ихтыяҗым барлыгын тагы бер кат искә төшереп, уңай җавап бирдем. Иртәнге тапшыруны алып баручы бит ул таң әтәче белән бергә торучы кеше. Мәсәлән, иртәнге 6-дагы тапшыруга барып җитешер өчен торырга кирәк 3-тә дә, 4-тә дә, әйме? Ә белгәнебезчә, син инде үзеңне ябалак дидең бер интервьюда. Авырмы торуы? Бу очракта уңай. Дөресрәге бу очракта артык авыр түгел, чөнки безнең
татар телендәге тапшыру манзарада ул төшерелә бер көн алдан. Бәлки моны әйтергә ярамыйдыр, ләкин бу бит инде гадел әңгәмә. Гадел әңгәмә. Төшерелә ул иртәнге якта 9-да. Шуңа күрә һәм чыга икенче көнне эфирга 6-да. Менә инде заманында мин белгәнемчә элек аны тур эфирда төшергәннәр. Әмма ләкин һәрберебез кеше, һәрберебез аңлый, әле йокысы туймаган алып баручының аның бит әле кешене уятырга хакы да юк дип саныйм мин. Үзем ярым йоклап утырган килеш исәнме, хәерле иртә, әйдәгез уянагыз дип сөйләп утырып булмый. Шуңа күрә күрәсең менә бу дөрес адым булган, дөрес юл һәм оперативлык шуның кадәрендә. Минем очракта да бу авырлык китермәде. Без төшәбез шәршәмбе көнне иртәнге 9-да, чыга ул пәнҗешәмбе көнне иртәнге 6-да. Һәм тагы бер яңалык, мин баштарак игълан иткән идем, татар телендә дә, рус телендә дә сөйләрмен дип, әмма ләкин ахыр чиктә мин бартык рус татар телендә генә алып барырга булдым. Чөнки аңладым үзем өчен Татар каны җиңде. Татарга миндә дә былай да әлбәттә инде бөтен проектларыма, бөтен хезмәтемә, бөтен булышыма кагылышлы иде. Рус телендә алып барырга низалашкан идем, үзенә күрә бер эксперимент булыр дибәйм, ләкин аңладым, беренчедән шул ук бер көнне төшерелә иде безнең ике тапшыру. Ул миңа читен әле бер телдән икенчесенә күчү шулай ук. Бу никадәр миңа теге комфортлы итеп хис итмидем үземне. Шуңа күрә Аллага шөкер бүгенге көндә үзем теләгәнчә калды. Тәртип турында бер әйтеп киттек. Тәртипкә килүеңә инде синең 1 ел булды. Быел Аллага шөкер әйме. Менә син килгәннән соң, башкарма продюсер булганнан соң, без белгән тәртиптә нәрсә үзгәрде? Монда минем белән генә бәйләргә кирәкмәс моны. Мин гомумән менә бу соңгы елдагы эшләнгән эшләр, хезмәтләр алып барсы да күмәк хезмәт. Чөнки Аллага шөкер бик көчле команда туплый алды безнең Ризал апа. Шул ук менә безнең белән эшләүче Айсылу, Гадел дә килеп кушылды бит инде, кызлар, тавыш режиссеры Алмаз. Алар гомумән менә командага яңа килгән кешеләр. Элекке тәртипнең бер базасы бар иде, әйме? Һәм шушы базага өстәлде, шулай ук үз өлкәләрендә күп еллык тәҗрибәсе булган шәхесләр. Шуңа күрә бу барысы да уртак хезмәт. Нәрсә үзгәргәнен әлбәттә инде безнең тыңлаучы, тамашачы, игътибарлы тамашачы булай да аңлый. Монда гомумән бу радиога яңа сулыш бирелде, безнең гомум алганда да яңа ешлык бирелде, яңа урын. Гомумән менә перезагрузка дип атар идем, әйме? Татар радиосыннан киттең, 5 ел ялгышмасам эшләдең, әйме? 5 ел баш мөхәррир булып, 5 ел аңарчы алып баручы диҗей булып. 10 ел. Ничек менә 10 ел ярты гомереңне биргән, русча әйткәндә практически синең балаң булган, радионы калдырып китеп була бер мәлдә. Юк, балаң дип әйтү бик пафослы булыр инде, әйме? Чөнки аның тарихы күпкә тирәндәрәк, мине дә үз заманында шул алып барып җитеп алып, өйрәтеп, миңа юл күрсәткән шәхесләр бар, аларга аерым рәхмәт. Иҗади кешегә үз урынында суынмас өчен, үз суынмас эшенә, хезмәтенә карата битарафлык тумасын өчен 5 ел алыштырып торырга кирәк үзенең эшләү өлкәсен, яисә шушы өлкәдәге горизонталь юнәлешне. Әйме? Әйтик, мәсәлән, менә алып баручы буларак мин 5 ел эшләдем. 5 елдан соң мин күчтем баш мөхәррир вазифасына. Баш мөхәррир вазифасыннан соң анда инде мин үземнең күз алдым буенча тагын эшләрлек, яисә үземнең иҗади потенциалымны күрсәтерлек хезмәт калмады, чөнки менә шушы 5 ел эчендә мин кертеп бетердем. Һәм әгәр дә алга таба дәвам иткән булса, миндә апатия башланган булыр иде. Мин менә беләсезме, бу өлкәдә үземдә канәгать булмас идем, бәлки минем хезмәттән дә канәгать булмаслар иде. Шуңа күрә барысы үз вакытында, үз урынында. Һәм бу радио белән минем аралар өзелде дигән сүз түгел. Барлык команда белән, коллектив белән без һәр даим күрешеп торабыз. Тәртип радиосында да. Әйме, безнең аралашу, безнең мөнәсәбәтләр, дуслык дәвам итә. Әле шундай бер бар бит, әйме? Радио өлкәсе, телевидение өлкәсе, әгәр дә менә безнең татар медиа өлкәсен карасаң, ул шактый кадрлар белән шикләнгән, әйме? Бездә телеканаллар, радиолар кадәр күп түгел. Һәм аңлашыла ки, бер каналдан икенче каналга радио алып баручы күчү тегендә күренү, монда күренү, ул табигый хәл. Мин гел әйтәм бу турыда.
Әгәр дә бер каналның, бер радио каналының алып баручысы икенче телеканалда, радиода чыга икән, бу әйбәт. Безнең чөнки максатыбыз бер татар халкына хезмәт итү, бигрәк тә шушы татар соңгы арада бик тә ихтыяҗ кадрларга ихтыяҗ булган медиа кырны сыйфатын яхшырту. Әгәр дә һәрберсен үз каналына гына бикләп куйсаң, безнең тамашачының саны шулай ук шикле, кызганыч. Безнең прогресс булмас иде. Шуңа күрә мондый коллаборациялар, күчүләр ул кирәк. Безнең Зөлфәт Зинуровның яраткан сүзе бар. Бер радиода эшләгәндә, икенче радио турында бер үк начар сүз әйтә күрмә, чөнки иртәгә син кайсы радиода эшләячәгеңне берәү дә белми дигән кебек. Ләкин бит конкуренция да бик көчле татар радиолары арасында. Бар, әлбәттә конкуренция, ләкин ул конкуренция булырга тиеш чиста һәм теге сыйфат ягыннан конкуренция, нидер теге дошманлашу түгел. Дошманлашу яхшыга илтми. Синең көчең, энергияң шушы дошманлыкка юнәлсә, синең энергияң хезмәткә калмый. Шуңа күрә мин әйтәм, конкуренция булырга тиеш. Шул радиостанцияләр һәм иртәнге тапшырулар, иртәнге шоулар, алар һәрбер радиостанциядә бүгенге көндә бар инде татар телендә, әйеме? Ул булырга тиеш, чөнки үзең генә булсаң, монополия булса, син үсештән туктаячаксың. Син бу очракта карале, менә күршеләр нәрсә эшләмәй, татар халкы да бит, татар халкының үсешен карасаң, татар авылларында берсе койма кыра икән, икенчесе мин аннан да әйбәтрәк карам дип, тагы да матурак койма түгел. Бу көнләшү түгел. Гомум караганда авыл үсә бит, авыл матурая. Йортлар матурая, йортлар төзеле. Көнләшү булса, ул булыр иде син. Койма кырмыйсың, барып күршеңнең коймасын ватасың, җимерәсең, үттертәсең. Менә бу көнләшү бу дошман. Юк инде менә кешеләр бар бит мәсәлән анда. Күршән дә мәсәлән элек инде бу. Теге спутниковый тарелка алып куйган. Бу икенче көнне бара да күктән алып җиргә хәтлек шундый зур тарелка алып кайта. Бу ярышу, көнләшү, андый көнләшү дә бар бит. Бар, ләкин бу көнләшүне син берничә контрольгә куя алмыйсың. Әмма ләкин үз хезмәте өчен җаваплы җитәкчеләр, менә радио, телевидение өлкәсендәге җитәкчеләр бу очракта гадел булырга тиеш дип саныйм. Әйтәм бит, менә бу көнләшү, ак көнләшү булырга тиеш, ул матур көнләшү булырга тиеш, максат бер икән. Бу искә төшерә миңа Аяз Галиевның Әтәч менгән шитәнгә әсәрен, анда нәкъ шул ук ике күршенең көнчелеген күрсәтүче сюжет. Димәк, татар радиосыннан китү ул теге булай гына хәл ителгән әйбер түгел. Ул тиешле әйбер. Беләсезме, бер нәрсә дә бу дөньяда кинәт кенә килеп чыкмый. Демәк, мин күңел халәтем белән дә, мин бу хакта әйткән бар иде инде, татар радиосында эшләгәндә, мин үземнең күңел халәтем белән инде әзер идем алыштырырга, өлкәне түгел, хезмәтемнең юнәлешен. Күңелдә кайсы радио? Татар радиосы бару якынрак түгелме? Минем күңелдә икесе, менә мин кайда, минем әле бит әле Арча радиосы бар, ул хакта онытмыйк. Минем әле ел ярымлык хезмәтем башланган иде Арча радиосыннан. Арча радиосына кадәр бар әле яшьләр радиосы, анысы турында тагын соңрак сөйләшербез. Миңа алар һәрберсе янган. Менә элек татар радиосында эшли башлаган Айвазны һәм бүгенге Айвазны чагыштырсак, үзгәрешләр бихисап күрергә мөмкин. Беренче чиратта бу инде тышкы рәвеш, күренеш. Татар радиосында бит инде Айваз шундый озын чәчләр белән, колакта алкалар, әзрәк кенә неформал, аннан соң үз-үзеңне тотышта да бераз дорфа, ул вакытта гей дигән сүзләр дә күп йөрде бит инде, әйме? Хәтерләсәң. Мин бер китапта әйткәннәре булды, ләкин аның кадәр күп ишетмәдем. Әле без моңа әйләнеп кайтачакбыз бу темага. Менә бу үзгәреш ул олыгаюмы, яисә инде тәртиптә эшләгәч, шушы тәртиптә эшли торган алып баручы яисә да эшмәкәр түгел эшче образына туры килергә тырышума? Мин бер кайчан да образлар куеп, менә шундый образ тудырыйм әле дип киенеп яки тышкы кыяфәтен үзгәрткән кеше түгел бер кайчан да. Мин менә үз чорында, үз вакытында ничек тоям, миңа ничек ошый, миңа ничек рәхәт, шулай киенүче, шундый шул үземнең образ. Образ мин ул табигый халәт. Беләсеңме, синең күргән бардыр, менә минем әтинең яшь вакыттагы фотографияны караган бар. Мин хәзер әтинең инде икән белмәйме? Һәм яшь вакытта карыйм, шулай күләш чалбарлар, озын чәчләр, яшь хәмбәл. Әлбәттә ки миңа кызык бу, чөнки мин әтине бит менә шундый беләм, әйеме?
Һәм мин моны әле озак еллар буе аңламый йөрдем. Бала чакта дип әйтегәндә. Ни өчен шулай икәнен. Һәм шуннан да үзем аша уздыргач кына аңладым. Кешенең халәте үз яшенә карата халәте үзгәрү ул табигый хәл. Ул табигый хәл. Студент вакытта кеше былай да ул шуны әйткәнчә азмы күпме дорфа булырга мөмкин, актив булырга мөмкин, әйме? Фикерләү буенча да бу очракта да шул. Һәм менә хәтта Татар радиосында баш мөхәррир вазифасын алып барганда, мин инде анда азмы күпме күчә башлаган идем менә шушы студентлык чорыннан әзрәк җитдиләнү чорына, чөнки алай булмаса миңа бәлки тәкъдим дә ясамаган булырлар иде анда, әйме? Һәм ул вакытта инде мин үзем дә киенү рәвешендә дә костюм чалбарлар киеп йөри башлаган идем, галстуклар. Һәм менә ул бер-берсенә туры килә торган әйберләр, аңлыйсыңмы? Менә тәртипкә чакырдылар да мин менә тәртипләндем. Яисә баш мөхәррир итеп куйдылар да менә мин җитдиләндем дигән сүз түгел. Алар бер-берсенә бик туры килә торган әйберләр. Ләкин менә без бит инде көн саен диярлек күрешеп торабыз, әйме? Очрашып торабыз эш буенча. Миңа калса, менә бүгенге айвазда, кайдыр менә монда, элеккеге шул дорфа, неформал айваз бикләнеп утыра. Кайдыр вакытта ул килеп чыга. Тыйымлавым буенча мин шул ук айваз. Ләкин фикерләү минем бараз фикерләүнең кыры артты. Шул гына һәм әлбәттә ки кайбер мин студент вакытта эшли алган гамәлләрне шул фикерләү кыры, бәлки әдәп кыры артканлыктан һәм үземгә ниндидер нәрсә ярый, нәрсә ярамый икәнлеген төгәл ачыклаганлыктан мин моны кылмыйм яки күрсәтмим. Шул ук менә әйтик, мәсәлән, озын чәч белән мин аңлыйм, миңа хәзер күңел халәтемә менә озын чәч белән йөрү бараз гына сәер тоела. Аңлыйсыңмы? Менә студент вакытта минем өчен ул ниндидер бер протест, үзеңне күрсәтү, ошол дигән выражение булса, хәзер минем өчен бераздан көлке. Минем өчен хәзер миңа күңел халәтем белән мин алай йөри алмас идем. Аңлыйсыңмы? Нәрсә турында әйтсем килә. Шуңа күрә үзгәрде дип әйтү, кардинал рәвештә үзгәрде дип әйтү дөрес түгел. Тәртипкә кирәләнеп кайтыйк. Узган елның ноябрендә биргән интервьюңда син булай дигәнең, цитата: "Алдагы бер елда радиода тавышым ишетелмәс, ләкин беренчел максатлар тормышка аша башлаганнан соң, бәлки авторлык тапшыруымны баш мөхәрриргә тәкъдим итәрмен." Октябрь башлары дип торабыз, Алла версә, тавышны ишетергә мөмкин дә булыр, Алла версә. Кичкә тапшырырга дип беләбез. Кичке булыр, Алла версә. Форматы буенча кичке, сегменты буенча кичке булыр, Алла версә. Татар радиосына да әйләнеп кайтыйк әле, без менә ике радио арасында бүген. Бүгенге Татар радиосында нәрсә ошамый? Менә кайчакта теге машинада кушып куясың, мин бу кешене эшкә алмасым, бу нәрсә дигән фикер. Андый нәрсә юк. Беләсеңме, андый нәрсә юк. Мин үзем шушы радиода барлык эшке эшчәнлекне, әйме, кадрдан калган, күренми калган эшчәнлекне белгән кеше буларак, мин бер генә ягында аның ошамый дип әйтә алмыйм. Беләсеңме, хәтта менә гади генә бер мисал. Әйтә алыр идем мин гади тыңлаучы буларак, миңа анда рекламаның күп булуы ошамый дип, әйме? Иң кешене ачуын чыгара торган бер реклама, аның күп булуы. Ләкин мин беләм нәрсә өчен анда ул реклама күп, һәм беләм мин аның шушы реклама булмаса, бүгенге көндәге радио алай эшли алмаячагын, кадрлар китерә алмаячагын. Рекламасыз радио, шәхси радио рекламасыз яши алмый. Аңлыйсызмы? Күпме генә сүксәләр дә, күпме генә әйтсәләр дә, реклама яки ниндидер җырлар, ротацион җырлар, менә бу җыр нигә әйләнә инде, көнгә 3 тапкыр әйләнә дип. Бер генә мисал китерәм мин аларга. Яхшы, әйдә сез тыңлыйсы килмәгән рекламаны алып атыйк, сез тыңлыйсы килмәгән җырларны алып атыйк. Бу радио ярты елдан эшләүдән туктаячак. Чөнки ул шәхси радио, бер генә тиен дә аңа дәүләттән бирелми. Шушы рекламада һәм ротацияларда кергән акча ул эшли. Яңа хезмәткәрләрне чакыра, хезмәткәрләргә хезмәт хакы түләп, аларның компетенциясын бәяли. Кеше шушы бәяләгәнне аңлап тагы да яхшырак нәтиҗә күрсәтә. Шуңа күрә миңа анда ошамаган бер юк. Татар радиосын халык тагын әйтә нәрсә өчен яратмый? Татар радиосы ул тавышы моңа булмаган җырчыларга танылыр өчен шәп мөмкинлек дип саныйм мин үзем. Һәм аны халыкта шулай ди. Чөнки Алмаз Лакост, ул анда продюсермы, мин кем икәнен белмим мин аның. Аның бер әйткән фикере бар, аннан сорыйлар. Акчаң күп булса, һәм җырлыйсың килсә, ләкин җырлый белмәсәң,
син таныла аласыңмы? Татар радиосында яңгырый аласыңмы? Без проблем değil. Менә шушындый кешеләрне халыкка күрсәтергә кирәкме? Без бит әйтмибез, юристны алып барып операция ясарга кушмыйбыз. Врачны судка алып килеп утыртмыйбыз судья урынына, әйме? Монда бит һәр кешенең үз урыны булырга тиеш. Мәсәлән, син дә бүген турып китеп адвокат булып эшли алмыйсың тиз генә. Менә миндә ничек инде бүген тавышсыз көе сәхнәгә менеп монда, шул ук плюсовкага җырлыйм, яисә радиодан яңгырыйм. Дөресме бу? Беләсезме, бу шул ук мин ситуацияны иштән белүче кеше буларак, әйме? Һәм миндә бу очракта ике төрле хис. Һичшиксез мин син белән килешәм дә, һәм килешмим дә. Килешү ягын әлбәттә аңлатырга бик җиңел. Иң яхшы популистик дип әйтимне фикер, безгә эстрадага кирәкми. Моңсыз җырчылар, мондый җырлар дисез әйме? Дибез. Һәм һичшиксез без хаклы. Әмма ләкин без алдан ук бәлки андый зур өметләр багыламаскадыр безгә шушы өлкәгә. Бар эстрада, бар мәдәният өлкәсе әйтик әсәрәнеме? Теге чиста мәдәният дип әйтик инде әйме? Бар шоу-бизнес. Менә син әйткән җырчылар, алар шоу-бизнеста. Бар шоу дигән сүз, бар бизнес дигән сүз. Син нигә аларга шундый зур өмет баглыйсың? Булар безнең татарның татар теленә йогынтыгы, татар теленең нигезе булган, безнең татар милләтенең булмышын күрсәтеп. Син аларга андый өмет баглама? Юк инде, өметтән түгел. Мәсәлән, шул ук ротациягә бирелгән җыр, сүздә юк, бу ротация өчен бик күп акчалар түләнгән, һәм бу радиога эшләр өчен кирәк дигәнме? Яшьләр мәсәлән, ул җыр сәгатенә 10 тапкыр яңгырый мәсәлән. Ул аны күрә, ятлый, теге җырчы ул татарча хәрефләрне дә әйтә алмый. Килдем але, шундый җырлар бар бит инде менә. Мәгънәсез җырлар бар, тозсыз җырлар бар. Мин әле шаккатам, аның җырчысы бер хәл. Аның әле кем язадыр андый сүзләрне? Шаккатмалы. Менә бу бит яшьләрнең үз аңына бик нык тәэсир итә. Яшьләрнең үз аңына алар булмаса да тәэсир итүчеләр күп. Мин бу очракта әйтәм, критиклар бик күп. Критиклар, аеруча дәүләт шул критикларга мөмкин име, мондый радиолар кирәкми безгә дип. Син критикалама, син алайса үзеңнең хисабыңда яхшы менә дәүләт каналлары үз өстенә алсын һәм продуктивлырак эшләсен бу эшне. Димәк, тегеләр продуктивлырак эшли дигән сүз. Тәртиптә мондый җырчылар юк. Юк, чөнки форматы аның икенче. Чөнки аның форматы икенче һәм беләсезме, куркырга кирәкми бу очракта. Яшьләрне бу боза, калганы боза дип әйме? Заманында миңа хәзер кемнең икәнен хәтерләмим. Данил Сәфәров шулай дигән иде, бездә заманында теге нидер хәзерге заманнан да караганда куркынычрак җырлар тыңлап үскән балалар. Ул вакыттагы эстрада әнә шураларны гына искә төшерәме, тату төркемнәре. Гомумән алганда Исхак ханнар бар иде ул вакытта. Әйме? Ләкин аңа карап беребез дә без нидер теге бузылган яшьләр булып китмәдек. Үз яшебез белән, үз чорыбыз белән шушы чорны узып киттек. Безгә ул вакытта кирәк иде шундый җырлар. Кирәк иде дип инде безгә якын иде ул җырлар. Ул вакытта хәзер белән чагыштырып булмый, ни өчен? Чөнки хәзер безнең шундый җәмгыять ата-аналар балага табына. Менә бала туды, балага табыну башланды. Баланы яхшы җиргә бирү, сүздә юк, бу кирәк име? Ләкин шамасыннан артык та җибәрәләр. Һәм без күрәбез нәтиҗәдә 175-нче гимназияны, күрәбез Перемне. Менә бу кешеләр, бәлки ул сүздә юк, ул музыкадан гына да бәйле түгел, ләкин менә бу начар атмосфера бит тоже шуңа өстәлә. Бүгенге көндә үскән балалар, алар барлык яхшы атмосферада үссәләр дә, менә шундый кешеләр килеп чыга. Элек мин үзем дә шундый теге Исхак ханнарны тыңлап үскән кеше, ул безгә ничектер тәэсир итмәде. Монда менә син әйткән өлкә ул, беләсезме, шул культура, контент кабул итү культурасы, интернет культурасы турыдан-туры йогынты ясый дип санамыйм мин моңа. Беләсезме, менә бүгенге көндә бик яраталар шушы вакыйгалардан соң да кайбер органнары чыннан да бик тиз арада гайкаларны бурып, кайбер әйберләрне тыю өстендә эшли башларлар, әйме? Казаннан соң да булды бу, Перемнән соң да булачак. Ләкин бу төптән хәл итми проблеманы. Монда дөресен әйткәндә бу шундый комплекслы проблема. Әйме, интернетны тыеп кына, интернеттагы уеннарны тыеп кына син моны хәл итә алмыйсың. Аннан соң гомумән менә бу хәлләрдә
Казандагы, Пермдәге вазгыятьтә кемне гаепле дип саныйсың? Күп кеше ата-аналарны гаепли. Юк, ата-ананы гына гаепләмим мин. Әйтәм бит, монда комплекс. Монда комплекс, шул ук монда балаларның бер-берсе белән мөнәсәбәте, шул ук буллинг, әйме? Синең гаилә құруыңа 2 ел булды. Менә шушы никахтан соң тормыш күпмегә үзгәрде? Никадәр үзгәрде? Һәм гомумән үзгәрдеме? Әлеге дә баягы синең менә әңгәмә башындагы сөйләшүгә әйләнеп кайтсам, әйме? Нидер теге күңел халәте белән глобаль үзгәрешләр булды дип санамыйм. Һәм бу дөрес тә, әйме? Кеше кинәт кенә өйләнеп, глобаль рәвештә үзгәрсә, бу бик тә дөрес тә булмас иде бәлки. Чөнки синең менә характер дип әйтимме соң инде, әйме? Булмышың ул барбер бары адаптацияләнергә тиеш шушы яңа халәткә, әйме? Әмма ләкин үзгәрешләр булды минем җаваплылык хисендә. Әйме, моңа кадәр җавапсыз түгел дип саныйм, теге җавапсыз карый идем дип санамыйм, әмма ләкин аңлыйм, менә үзеннән үзе бигрәк тә бала тугач, менә шушы җаваплылык хисенең тагы да артуы һәм минем эшем, гамәлем, хезмәтем әле үзеннән үзе проекциялана икәнлеген аңладым гаиләгә. Җаваплылык хисе. Мин яшәгәндә дә, нәрсәдер эшләгәндә, тапканда да гаилә күзлегеннән чыгып эшли башладым. Тулысынча дип әйтмим мин аны, чөнки һәрбер кеше әле индивидуаль, әйме, һәм шулай булырга да тиеш. Бар менә без дип сөйләшүчеләр, әйме? Гаилә тугач без. Монда инде индивидуальлек, андый ерләрне беләм мин. Андый ерләрне жәллим дә хәтта әйме? Бу подкаст кебекме ул нәрсә? Белмим мин аны төгәл генә формулировкада әйтә алмыйм, ләкин без утыгы гомумән бер бөтенгә әйләнәләр алар һәм аларның индивидуальлеге юкка чыга. Бәлки иҗади булмаган кешеләргә моның айлыгы ягы бардыр, ләкин иҗади кеше бер азмы күпме менә шушы индивидуальлеген сакларга тиеш. Ул алайса шыңгыллыкка батачак. Әмма ләкин менә шушы җаваплылык хиссе, гарантия хиссе әле туа үзеннән үзе гарантия, чөнки кеше бит нинди җәмгыятьтә яши бүген, әйме? Сиңа бер кайда беркем нинди гарантия бирми. Сиңа гарантия бирми, менә эшләгән җиреңдә син һәр вакытта да хөрмәтләп, һәр вакытта да зур бәя бирерләр дип әйме? Сиңа берәү дә теге дустың сиңа хыянат итмәс дигән гарантия бирми. Гомумән менә җәмгыятьтә кайсы гына өлкәне карама, син менә бу өлкәдә сиңа берәү дә менә гел шушындый рәвештә буласың дигән гарантия бирми. Гаиләдә сүздә юк. Аллам сакласын, төрле вакытлар бар. Ләкин минем яктан килгәндә, мин үземне 100%-ка һәр вакытта да ышанам. Минем гаилә ул минем менә 100% гарантия бирә торган өлкәм минем. Мин нинди булсам да, нинди халәттә булсам да, плюсымны, минусымны кабул итеп, минем янда гел була торган, мине аңлый торган урын. Быел ел башында син әти булдың бит инде, һәм аннан соң нигә бу хисне бераз алданрак кичермәдем икән дигән сүз ишеттем мин синнән. Ул интервьюда идеме, соцсетьләрдәме, хәтерләмим. Нинди хисләр менә беренче тапкыр үзеңнең нарасыйгны менә чыккач кулга алу, нинди хисләр, нинди кичереш? Мин хәзер генә төгәл генә ул хисләрне тасвирлап бирә алмам, чөнки ул шундый аңлатып бирми торган хисләр инде. Аны тоймыйча әйтеп булмый. Ләкин әле аны бөтен кеше тоя дигән дә сүз түгел. Төрле әтиләр бар, төрле әниләр бар. Бу нидер менә моңа кадәр кичермәгән һәм мин аны сез белән генә аңлатып бирә торган хис түгел. Ул менә бәлки мин ничектер хәзер бигрәк романтик булып күренермен, әйме? Чөнки бик күпләр әйткән сүз инде бу. Менә кулыңда тоту, син менә икегә бүленәсең. Менә кичә бу бала әле синең кулыңда тотмаган килеш, әйме? Нинди идең син? Син белә идең, бала туачагын аңлыйсың, ләкин теге әле туйып карамаган. Һәм балаңның кулыңа тоттыргач, үзеннән үзе менә шундый теге хисләр иеме килеп керә синең күңелгә. Әле генә юк иде. Һәм бу баланың сәбәпчеләре, дөньяга килү сәбәпчеләре ул сез. Һәм әле бу бала синең белән булачак, үсәчәк, һәм менә бер юк җирдән барлыкка килгән шәхес кеше. Бу менә шундый нидер менә әйтәм бит, монда шатлык, борчылу, куану, соклану,
алдағы хәтта геннар ничәдер теге тормыш күз аңа килеп китә анда, беләсеңме, теге күз аңа килеп китә бу кыз әле үсеп җитеп үзе кияүгә чыгаша, анаклары аның синең нәсел дәвам. Менә шундый хисләр йөрмәсе, беләсеңме? Һәм сүздә юк, менә кичермәдем дип мин аны теге ничектер үкенеп әйткән сүз түгел ул. Аллаһ Тәгаләгә һәрбер кеше үз никах сәгатен алдан яза һәм кешегә тормышны яза. Шуңа күрә бу минем бер төсле теге шаярып әйткән сүз. Гаиләдә кем хуҗа? Демократия мәсьәләсе. Бездә демократия, хуҗа мин. Бу модель. Айваз әйтә. Шулай дип. Юк, Айваз әйтә дигән сүз түгел бит ул. Хуҗа ул тиран түгел. Хуҗа ул авторитет түгел. Хуҗа ул кайбер глобаль темаларны тәкъдим итеп, аңа шишиш юллары тәкъдим иткән һәм кирәк вакытта бәлки шуннан да менә болай булырга тиеш дип плюсларны, минусларны үлчәп әйтә торган кеше. Ләкин бу фикер гаиләдә бигрәк тә ул хатын кызның теләгенә, аның никадәр уңайлы үзен тоячагына нигезләнеп эшләнә. Аеруча минем гаиләдә. Мин бер генә карарны да, әгәр дә зарар китерә икән, минем гаиләмә теге комфортлык планында, уңайсызлык, канәгатьсезлек планында мин карарны кабул итмим. Мин алдан ук аңлыйм. Син күптән түгел журналистика факультетының аспирантурасын тәмамладың. Әйтелгән бит хәдистә бишектән алып ләхеткә хәтлек белем алырга кирәк дип әйме. Димәк, бу синең турында. Менә без бер очрашканда син санап күрсәткән идең, мәктәп аттестаты белән барысы бергә синең 5 диплом. Бу фикер синең турындамы? Димәк, менә тумыштан алып ләхеткә хәтлек. Бу күпләр турында, монда бит ниндер дәүләт учреждениеләре биргән генә белем турында сүз бармый. Кеше гомер буе университетларда укып та бер нәрсә белмәскә мөмкин. Мәктәпне генә тәмамлап та үзлектән үзенең күз аллавын киңәйтеп, үз нәрсәдер өйрәнеп тә син әйткән хәдисне үтәргә мөмкин, әйме? Ләкин өлешчә миңа да туры киләдер. Мин чөнки бәлки укымаган булсам да, һәм укудан тышта мин һәр вакытта да эзләнүдә, һәр вакытта нәрсәдер өйрәнүдә, үзенең компетенцияларымны, үземнең белемне арттыруда зур хезмәт куям дип әйтә алмыйм инде, ләкин ул табигый хәл. Мин теге махсус аны кирәк дип әйтмим. Миңа ошый ул. Миңа кайбер вакытта сулар һава кебек, әйме? Мин әйтәм бит, теге мине сорыйлар, бәлки укымаскадыр сиңа дип. Мин белмим, мин укымыйча торганым юк әлегә. Минем андый пауза ясаган юк. Алла бисәле, менә әйткән идем инде постта да, әле быел әзрәк кенә ял итеп торып, икенче елга тагын укырга керергә исәп бар. Кайда? Бу инде дин өлкәсе буенча. Мин дин өлкәсе буенча белемне арттырасым килә. Моңа кадәр минем курслар гына бар иде. Мәчет алдындагы курслар. Аларга йөрдем мин узган елда. Әле бу ел тагын бераз вакыт калса йөреп аласым килә, чөнки мин укырга керергә җыенган җирдә база кирәк. Шушы базаның курслардан алырга. Димәк, бу Мөхәммәдия мәдрәсәсенә түгел. Юк, Мөхәммәдия мәдрәсәсе. Мөхәммәдия турында сүз бар. Шунда укыйчаксың. Әй, Алла бирсә. Менә Татар радиосында элек эшләп киткән бер кеше сине җитәкче буларак әйтеме ничек тасвирлады. Тиран. Айваз тиран. Кабинетына керәсең, елыйсың, елап туктаганчы чыгарып җибәрәм. Бу кыз кеше әйткәндер моны, бәлки. Егетләрне яткан бармы? Шуннан башлыйбыз инде. Бәлки егетләр дә елап чыга торган булгандыр. Рамил Шәрәфиев елап чыкканмы? Минем кабинетта елаганнар юк. Кызларның бар, димәк. Юк, мин хәзер хәтерләмим, ләкин бәлки барды. Әле беләсеңме, интерпретациядан да тора бит. Кеше ничек кабул итә? Аңлыйсыңмы? Кешегә кайра вакытта синең таләпчәнлегең, синең гаделлегең тиранлык булып тоелырга мөмкин. Аңлыйсыңмы? Тираннар үзенең тиранизмыннан ләззәт алучылар бар. Аңлыйсыңмы? Шул кешегә хас, менә бу власть булу, тиран булу, авторитет булу аларның теге маньяк кебек. Аларга оннан рәхәт. Алар менә гаиләдә дә бар бит шундый модельләр, ир-ат тиран, хатын-кыз корбан.
Һәм при караганда алар бер-берсен тапканнар. Кемгәдер корбан булу ошый. Бу корбан роле, ул күпмегә йөрсә дә канагатьсезлеген белдереп, аңа бу ошый. Ә тиранга тиран булу ошый. Минем очракта шулай ук. Мин хәзер кешене кемнедер, белмим, карашлар минем белән минем тарафтан андый берне күргәннәр, бәлки кемдер килешмәс, ләкин бу кабул ителә тора. Мин үз вакытында кемнедер бәлки елаткан булсам да, мин моны үземнең гаделлек хисеннән чыгып эшләнгән карарым дип саныйм. Бүгенге татар эстрадасына ничек татар эстрадасы дидем, чөнки син бит инде танылган шәхес, күпләр белә. Теге шоу-бизнес начаррак күренеп калды да, башта мин шоу-бизнеска кертәсе килми инде, син хәзер эстрада булсын инде, блогер дисәк тә була. Сине күпләр менә шундый стильный кеше буларак белә бит инде. Энәсеннән алып җибенә хәтлек бөтенләй бер эшләнгән, чәч ясалган, кроссовки дөрес итеп бәйләнгән, мәсәлән, андаймы. Һәм өйләнгән булуыңа карамастан кызлар бәйләнмиме? Алла инде матур егет дип. Бәлки алар аны белмидәдер, әйме? Инстаграмда сорап көткән идем, өйләнгән булуыңа карамастан, син һаман стилеңне тотасың дип. Чөнки без бит өйләнгән нәрсәгә егет кеше өйләнә икән, все, өйләнде, хәзер инде хатын ала. Корса эчүсә, пивной животлар барлыкка килә. Юк, аның турында түгел, менә бәлки Инстаграмда язалардыр, әйме? Айваз, әйдә бүген очрашыйк әле дип. Беләсеңме, мин бәлки өйләнгән вакытта әле көткәнмендер. Теге көткәнмен дип инде ясыннар дип түгел. Бернең кадәр барыр әле игътибар булыр кызлардан, өйләнгәнчегә кадәр булган игътибар булыр дип уйлаган идем. Ләкин Аллага шөкер дип әйтәм мин моны, чөнки бу гаиләнең тагын бер кат бөтенлегенә яхшы фактор, игътибарның булмавы. Ничек икән аңлатам хәзер, әйме? Чөнки бер караганда син бер нәрсә эшләмисең, ләкин сиңа игътибар булу, гомумән синең катнашсыз гына сиңа игътибар булу да гаиләдә кайбер проблемалар чыгарырга мөмкин. Беләсеңме, бу гаепле гаепсез. Ләкин Аллага шөкер, миндә бу күзәтелми. Һәм аңлатам мин моны өчен. Бер тапкыр уйладым мин моны бу турыда, әйме? Менә шуны әйтәм. Кемнеңдер кызларның миңа нәрсәдер теге бигрәк тә өйләнгән булуымнан файда. Була бит шундый типажлар, әйме? Өйләнгән булудан файдаланып киресенчә, хәтта менә теге менә бераз гына теге яисә гаилә бозыйм дип, яисә менә бу бер бик үк андый чиста иртүгел дигән раслар өчен игътибар күрсәтүче кызлар. Миндә алар юк. Һәм мин аңлатам моны үземнең шулай ук бәлки менә күңел халәтем һәм күңел халәтемнең читкә күренүе белән. Әйме, мин өйләнгәнче үк менә бу дин белән бәйләп һәм гомумән үземнең фикерләрне гаилә турында, дин турында әйтеп, үземнең нинди икәнлекне инде башкаларга да күрсәтергә өлгергәнмен, әйме? Һәм мондый кешегә әйтик, мәсәлән, бәлки читтә кызларның манда былай мөрәҗәгать итәселәре генә килмидер. Аңлыйсыңмы? Менә теге образ туды алар өчен. Мин аңлыйлар. Менә шундый теге гадел дигән сүз бүген бик күп яңгырады. Шундый теге гадел, шундый теге гаилә җанлы егет. Бер тапкыр язганнар юк. Булай теге тормышта килгәндә. Юк, беләсеңме, комплиментлар бар. Комплиментлар әлбәттә ул нормаль күренеш. Комплиментлар бар. Синең хезмәтеңә карата, шул ук менә хәлел чаралардан соң, концертлардан соң, әйме, килеп менә подкатывать итүчеләр сине эшли индер, флирт алар юк. Зәңгәрләр темасына килеп кайтабыз. Әле сине өйләнгәнче зәңгәр дип йөртүчеләр булды. Әле ул бер-ике тапкыр ишеткән бар минем өйләнгәч тә. Менә бу миңа кайракта кызык, миңа да үземә генә килеп әйттеләр. Минем бу яктан бик бәхетле дип саныйм. Мин гайбәтләрне кеше сүзен ишетә белмим. Миңа кайракта менә кемдер генә килеп әйтә, кемдәдер ул бик көчле инстинктив рәвештә була бит андай тойгы хисиме, бөтенләй берне ишетеп тора, әйтә һәм шуның белән бәлки кем ачуы чыгарга мөмкин, киресенчә кайфы төшергә мөмкин, яисә тагы да шигырына чыгарга мөмкин. Миңа Аллага шөкер, кайракта менә килеп әйттеләр, мен синең турыда шулай дип әйттеләр, шулай дип әйттеләр, шулай дип сөйләделәр. Хәтерлисеңме, моннан 2 ел элек. Мин белмичә дә калдым. Аллага шөкер, ничектер минем аша уза Аллаһ Тәгалә минем шушы гайбәтләрне саклый. Һәм менә син әйтәсең бит, өйләнгәч тә дип. Мин гомумән өйләнгәнче 1-2 тапкыр миңа килеп әйткәннәре булды, шулай дип әйткәннәр иде дип. Алай ишеткәнем юк. Һәм эстрадага теләсә кайсы кешегә бу кагылырга мөмкин. Беләсеңме, шундый бер очрак булды. Илназ Гарипов белән.
Илназ, безнең халык, безнең тамашачы, мин теге начар мәгънәдә әйтмим аны хәзер, ярата үзе уйлап, үзе уйлап бетерергә ситуацияны. Илназ Гариповка шулай ук әлеге ярлыкны таккан булганнар. Миңа килеп әйткәннәр булды, Илназ бит ул шундый, Илназ бит ул шундый. Илназны бер заманнан күргәннәр кызлар белән күрә башлаганнар. Бер караганда булды, теге шелпәрәмә килде бит инде сезнең теориягыз, әйме? Да бер 2 генә минут уйлап торганнар да. Значит, би. Алысма теге монда дөрес җавап юк бер кайчанда. Шуңа күрә син теге яки бу профессиягә киләсең икән, бигрәк тә танылган кешене танытучы профессияга син әзер булырга тиеш моңа. Син мораль яктан, синең турда сөйләүләренә һәм бу сине шигырьдән чыгармаска тиеш. Һәм гөнаһы үзләренә калсын дигән менә шундый бер хис белән генә син игътибар итмичә үзеңнең нинди икәнлегеңне белеп дәвам итәргә тиеш. Чөнки әле бу провокация да бит әле. Мин андый кешеләрне күп күрәм, Инстаграмда мине булай дип әйттеләр. Мин хәзер шулай ук теге андый кешегә әйләнсәм, минем бөтен энергия шуңа китәчәк. Игътибар итә торган, юк алай түгел бу дип ачуна. Андый кешеләрнең хейтерлары күбрәк тә була бит ул. Аха, бу миңа җавап бирә, әлбәттә. Шуңа күрә монда мин беләм, Аллаһ Тәгалә белә. Миңа шул җиткән. Стильный дигәнгә әйләнеп кайтыйк әле. Менә бүген син килгәнең инде менә футбол киеме, татарча шалбар дибез бит инде. Ыштан, әйдә бәяләр белән тиз генә йөгереп үтәбез. Футболка кайдан? Uniqlo булырга тиеш бу. Карагыз. Uniqlo дигән япон фирмасы шуме. Uniqlo буга әйе. Миңа ошый ул, чөнки җиңел рәхәт аны. Минималь стильдә Uniqlo. Бу теге Мегадагы Uniqlo-мы? Шуны дөрес аңлыйм. Мегада да бар ул. Безгә акча түләячәкләр була. Да бар ул Uniqlo. Ул менә бер 5-6 ел элек килде безгә ул фирма. Бәясе буенча түгел. Ничә сум? Белмим. Менә кирип карагыз. Әйтә алмыйм. 2-3 мең торясыдыр. 4. 4 мең тора. 4. Якынча 4. Хәтерләмим хәзер. Ыштан. Бу ыштан гомумән мировой ыштан бу. Бу ыштан миндә бер сөйләгәннәр бу ыштан тур бик яратам мин моны. Материал. Менә карасаң, миңа инде ничә ел мин моны тиктергән идем. Дөресрәге бу менә шундый ракштан идем, яны миңа формага туры килерлек шундый зауживать итеп бирделәр. Өскеле шаны менә карасагыз, өскеле шаны зур. Аскылышыннанча материал бик уңайланып, шундый рәхәт, аны үтүкләргә дә кирәкми. Бу белмим нәрсә икән. Бу заказга әзерләнгән. Юк, заказга тотып сатудан алынган да инде. Миңа бу миннән 2-3 размерга зуррак штан иде. Бу ничә ел штанга? Буга хайран инде, белмим, 3-4 ел бар моңа. Ничә меңгә алынган иде ул? Бу менә шул 2000 мең ярымга алынган ул вакытта. Әле скидка белән ялгышмасам алынган штан иде. Ләкин ул вакытта әйттем, яны күп шул 2000гә ясатылган 2000гә төште буга миңа. Аяк киеме минем яраткан фирма Puma-ме? Puma мин менә моңа Nike фирмасын ярата идем, әйме. Ләкин менә бу минем укып ишетеп миңа тәкъдим ителде Puma. 9-10 мең. Менә бу. Шул 9200 инде. Монда эш беләсеңме нәрсәдә? Кайбер вакытта әйтләр 10 меңгә аяк киеме, кроссовка киме ала инде дип, әйме. Мин алам, чөнки мин 3 меңгә, 4 меңгә, 5 меңгә елга 2 кроссовка алганчы, мин берне 10 меңгә алам да 5 ел киеп йөрим аны. Ул теге континенталь. Шулай кыйммәт түгел. Бу кыйммәт түгел. Бүгенге көндә бер 20 мең торадыр. 20 мең? Әйе. Сәгатьләр өчен бу төрлек шул булган ки, сәгатьләр өчен бу кыйммәт бәя түгел. Кыйммәт бәя түгел инде. Сәгатьләр өчен белмим, менә мин бер иптәш малайга туган көннә үзе алды, ялгышмасам. 1,200,000 сәгать алды үзе. Гомумән берән инде аерым брендка яисә аерым кибеткә өстенлек бирәсеңме? Менә карап киттек, инде алар төрле кибетләрдән, әйме? Яисә инде менә күңелеңә нәрсә хуш килә, шуны алу яклымысың? Шул, әлбәттә, син күпмедер кибетләрдә йөргәннән соң кайбер кибетләрнең сиңа якынрак икәнен, теге фәлсәфәсе буенча киемнәрнең теге рәвешендә якынрак икән аңлый башлыйсың. Ләкин мин тегендер брендка аерым өстенлек бирәм дип санамыйм. Әле шунысы да бар. Бар, шул ук бәяләр буенча, әйме? Бар кирәгеннән артык кыйммәтле әйберләр, ләкин кайракытта шарасына туры китереп
урынына туры китереп алган шулай киемнәр. Әйтик, мәсәлән, минем менә костюмнар, пиджакларга килгәндә, минем яраткан фирмам бар. Boss, әйме, Boss. Boss'тан минем үз гомеремдә алган булды 2 тапкыр костюм. Беренче сырайды аның 45 мең, икенче сырайды 80 меңгә якын. Әйме? Ләкин мин аларны бик озак кидем һәм ул шуннан да менә үз бәясен аклый торган, шараларда аклый торган костюмнар. Мен теге нидер мактанып тагырланып та әйтмим, ләкин менә сүздә юк, анда күп кишлек сумманы мин түләдем бренд өчен. Ләкин ул менә алар аны кигәчтен син аңлыйсың. Синдә ничек ятканын, сине ничек күрсәткәнен, күпме генә тырышсалар да калганнар аларны кабатлый алмый. Алу бит инде ничә еллар буе сыналган килгән, шуның өчен босс та инде ул. Әйме? Шуңа күрә менә бу теге аяк киеме кебек син ала аласың да, киясең, ул сине бирәк тә син әгәр дә кеше каршында йөри торган публика кешесе булса. Ләкин менә шушы теге гел кия торган әйбер түгел, син аны аңлап машина кебек, әйме? Бер Mercedes'ка утырып караган кеше күпме генә әйтсәләр дә кыйммәт дип, аның башка Mercedes'тан төшәсе килми. Син утырмыйча, син анда җилмичә аңламыйсың син аны. Ул бренд синең бренд өчен генә түгел, ул еллар буе сыналган технологиялар, фәлсәфәгә корылган, комфортлык, рәхәтлек. Шун монда да шул ук. Сез Гөлназ Сәфәрова белән якын дуслар бит инде, ул татар радиосы заманыннан кешеләр аңлап алды инде моны. Ул атказанган артист булды. Син кайчан? Мин моңа бармыйм, дөресен әйткән, артист дип, мин артист буларак хәзер уйлап карагыз, әйме? Мин үзем артист атый да алмыйм. Мин кем бүгенге көндә? Мин сәнгать эшлеклесе. Беләйтем бит иҗади берәмлек. Әйме, мин үземнең шушы иҗади потенциалымны кулланырга тырышам. Кадрда булган моментларда да, кадрда булмаган моментларда да, әйме? Мин концертлар куеп бирмим, мин гел куймыйм, концертлар гел алып бармыйм. Мин теге гастроль тормышы атказанган ул, шуннан да атказанган булырга тиеш. Ул халык белән гелләнтәдә. Ә минем бу теге өлкән ул һәр вакыт бүленә. Шуңа күрә мин аңа ашкан дөресен әйткәндә. Илсә Бәдретдинның сүзе бар шунда, әйме? Ул хәзер ул бит атказанмаган дигән җир белән чыкты, әйме? Аңа күп кенә тыңлаучылар теге атказанганы бирергә кирәк, менә кемгә бирергә кирәк дип Илсәгә әйттеләр. Илсәнең сүзе бар. Менә миңа бир, менә әлегә мин атказанмаган дип күпме атказанган кеше. Аны күпме халык мәхәббәтен алган кеше. Миңа шуңа күрә хөрмәт итәләр. Халык бит шулай ул. Халык әгәр дә мен Ди Каприоны гына искә төшерәме? Оскарны күпме бирмәделәр, биргәчтен Вроде бирделәр, ул да башкалар кебек Оскар бирелгән артистлар рәтенә кердә китте. Аңарчы ул, ләкин алмавы ничә елга дәвам итеп аны күтәрделәр. Курка ул хәтта атказанны миңа бирсәләр, нишләрмен дип курка. Рассабляция итә андый кешеләр кайчакта. Анысы да бер бар, ләкин халык фикере дигән әйбер бар. Бәсәме, халык фикере без бит ничек? Кешегә азмы күпме уңыш килә икән, кешегә ниндидер бер дәрәҗә бирелә икән, аңа мәхәббәт әзрәк кими, игътибар кими. Киресенчә бәлки әле яратмый башлар. Андай бер дә бар. Бездә байырга ярамый, бездә танылырга ярамый. Бездә кинәт үсеп китергә ярамый. Бездә андый кешене халык бик тиз арада, хәлбуки ул үз хезмәте белән үссә дә, бик тиз арада телләрендә төшерергә яраталар. Төшерү дигәндә, теге, менә шул әлеге дә байгы гайбәт, әлеге дә байгы кимчелекне табу. Бездә гадине ярата халык. Ләкин гел гадигенә дә булып бетеп булмый шул. Чөнки гадине ярата халык. Ләкин ул аңа шул гадишә карый да инде. Менә мин артистларны бик күп күргән булды. Сәхнәдә менә булай торалар. Үз шамасын белә, әйме? Аны халык бик яратмый, ләкин аның дәрәҗәсен белә. Ә бар сәхнәдә гади күренгән, якын булган, аңа инде ул хәтта сәхнәдә әйдә дип, ул аны дусты дип уйлый, ул аны үзенең күршесе дип уйлый. Аерма юкка чыга. Шуңа күрә сәхнә бераз өстә ул. Борын аз гына өстә булырга тиеш, ләкин шамасын арттырып түгел. Сәхнә әһле өчен. Борын дип әйтүем түгел инде менә дәрәҗә. Аңлыйсыңмы? Дистанция булырга тиеш. Татар булу нәрсә ул? Бу сорауга ничек кенә җавап бирсәң дә төгәл җавап биреп битереп булмас төслеме? Татар булу ул үзеңнең кем икәнлекне кабул итеп, яхшы ягында, начар ягында рәхмәтле булып, тарихыңа,
әтиәнеңе, милләтнең һәрбер шәхесенә горурлык хисе кичереп, алдагы язмышына борчылып, канәгать булып, шатланып, һәм кайбер өлкәсендә гомумән бу турыда уйланмыйча яшәү. Уйламыйча яшәү дигәнне менә хәзер дөрес итеп аңлатасым килә. Аңлагансыздыр, әйме? Татар булу үзеңне кабул иттең. Була бит менә кайбер кеше үзенең кайбер милли якларын кабул итмәйме? Теге менә уяла, элегрәк бар иде, Аллага шөкер, үзең үстебездә. Ләкин син кабул иттең аны. Менә кабул иттең. Булды, кабул иттең дә, шуның атрибутларын плюсын да, минусын да кабул итәсең дә, рәхмәтле буласың, шөкер итәсең. Кайбер җирдә канәгать булмыйсың. Ансы да дөрес. Нидер ошамый икән сиңа милләтнең кайбер ягы. Менә мин һәрвакыт әйтәм, татарда шул ук сез әйткән көнчелек ул бар, юк түгел. Бу аңа кайракта плюска да эшли, минуска да эшли. Менә шул ук теге күтәрелгән халыкны яратмыйлар. Бездәме берсе күтәрелә башлаган, тизрәк тартып төшәрә. Күршенең бәлки көнләшү булырга мөмкин име? Бар ул татарда. Менә аның минусы. Мин аны беләм һәм моңа каршы мин. Менә алай булмасын дип әйтәм. Бездә әзрәк кенә бердәмлек булсын дип әйтәм, име? Кайбер өлкәдә. Битарафлык уйламау нәрсә белән аңлатасым килә. Кайбер вакытта татар булу телдән төшми. Мин татар сөйләшәм, мин татарча, мин татар, дөрес әйткән иде аны, кызык пантомимасында Нурбек. Бу шуңа әйләнеп кайта. Ул татарлыгы аның менә шушы татарлык белән, син татар булсаң, менә аяк, кул бит син әйтмисең, менә бу минем аяк йөри ул. Кул эшли. Мин уйламыйм да кулның эшләвендә. Мин шулай ук үземнең татарлыгым турында гамәл вакытында уйларга тиеш түгел. Мин бары тик сөйләшергә тиеш. Табигый рәвештә. Менә мин татарча сөйләшәм бит әле дип сөйләшергә түгел. Бары тик сөйләшәсең татар телендә. Эшлисең, хезмәт итәсең татар телендә. Уйлыйсың татар телендә. Һәм бу табигый. Тегелә ул комплекслы кешене хәтерләтә миңа әзрәк кенә. Безгә кайбер өлкәдә менә соңгы елларда бигрәк тә әзрәк кенә комплекс хәйләнде. По Фрейду, име син нәрсә турында сөйлисең, димәк син шул өлкәң синең комплекс. Әйме? Теге кемдер өйләнә узын буйлы кызларга ала зур автомобильләр, чөнки буе кыска, ул үзенең комплексын шулай капламакчы була. Монда да, димәк син комплекслы булма. Әгәр дә синең хәтта бар икән кимчелекләрең, шушы кимчелегеңне кабул ит тә, табигый рәвештә яшә. Татар булып та табигый рәвештә яшәргә чакырам мин бөтен кешене. Безнең тапшыруның бер шундый матур күркәм гадәте бар. Безгә килгән кунак икенче кунакка сорау бирә һәм син үз сорауыңны бирерсең, ләкин безгә беренче кунак Адакас килгән иде, Рәфис Адакас, һәм ул шундыйрак сорау бирде. Син бүген үзеңнең соңгы көн икәнен белсәң, әлеге көнне кем белән үткәрер идең? Гаилә белән. Бер кеше белән. Бу бик авыр сорау. Бер кеше белән генә монда беләсеңме? Монда бу очракта бәлки берсендә үпкәләтмәсен өчен, алсың менә гаилә. Күзеңә китерсең хәзер. Минем рольдә булсаң син. Монда син бер кешене генә сөйләй алмыйсың гаиләдән. Аңлыйсыңмы? Бер кешене генә сөйләп булмый. Монда бәлки үзең генә калу хәерлерәктер. Һәм киләсе кунакка. Индирект сорау. Так, киләсе кунакка сорау. Әйдә фәлсәфәгә кереп китмик. Әйме? Фәлсәфәгә кереп китмик. Артык авыр теге шундый яраткан китабы. Нинди китапны тәкъдим итә безнең тыңлаучыларга? Бәлки миңа. Татарча китап булу моны мәҗбүри түгел. Мәҗбүри түгел. Яраткан китабы, аны калыкландыра торган берничә китап табылырга мөмкин. Тиз генә блиц сораштыру. Мин инде тиз генә укыйм. Син тулы җавап бирә аласың. Иң уялган адым яисә эш? Иң уялган. Сезнең иң уялган. Бикне кызарткан. Бәлки юктадыр. Юк, бар инде бар. Менә үз вакытында бикне уялган, җир тишегенә төшеп китер идем дип әйткән вакытлар була инде ул. Төгәл генә әйтә алмыйм хәзер. Иң бизбашын инде шундый җүләр адым. Бу шул теге студент елларында түгел микән?
Ул вакытта күп булды инде анда адымлар. Менә иң шуның. Жүләр булганмын дипме? Эшләмәгән адымны әйтик алайсыңмы? 2014 елның декабрь аена кадәр күбрәк долларлар алып каласы калган. Шаяру белән әйтәм мин моны. Тигез янлы эш пишмакның ничә ягы тигез? Бар ягы да. Тигез янлы. Тигез янлы? Ике Тигез ягы. яклы түгел. Ике ягы. Вот ике ягы, иә. Бүгенге татар журналистикасына нәрсә җитми? Кыюлык. Дәүләт приоритет фикереннән абстракцияләнә алмау. Тел. Белем дәрәҗәсе. Кругозор белемдә шуңа керә. Якты кадрлар. Һәм журналистның үзенең белем дәрәҗәсе дә дип әйтик, нимә теге журналистларның. Һәм аларга белем бирелүче белемнең тагын дәрәҗәсе әле җитеп бетми. Көннәрдән бер көнне Айваз нәрсә эшләячәк? Дәвам итеп бетерергә кирәк. Кышкар мәдрәсәсенә, мәчетенә имам булып кайтачак. Давлыклы Кышкар мәдрәсәсенә. Мессенджерда, менә нинди мессенджер булса да, соңгы килгән хат. Карыйбызмы? Да, инде Телеграммы, WhatsAppмы? Бүген менә сәгать 1дә. Бу соңгы килгән хатмы соң сәгать 1? Юк, мин әйтәм бит. Әле сәгать 1 тулмаган бит. Юк, сәгать 1дә мин әйтәм була безнең бер шара. Хәрәкәттә бәрәкәт дигән шараны ишеткән бармы икәнсез? Шунда чакырганнар иде мине. Бу ябылу... Менә монда язганнар. Мин сорау бирдем. Әле менә съемка вакытында киченә пауза булганда, буламы бүген яңгыр ява бит дигән идем. Чөнки хәзер менә сәгать 12 тула, чыгып китәргә кирәк. Язганнар. Менә соңгы хәбәр. 2 класс була. 10 параллель 30 кеше дигән. Димәк, бу эш буенча. Эш буенча. Айваз Садыров нәрсәне бер кайчан да кичерә алмаячак. Хыянат дисәм инде банал булыр, ләкин хыянатны, гомум хыянатны. Монда беләсезме, теге хатын-кыз хыянаты гына түгел. Монда дусның да хыянаты керә. Гомум хыянат. Тугрылыкны яратасың. Тугрылыкны һәм гаделлекне килеп чыга. Иң бәхетле картлык минем өчен Bütün менә 90% кеше телетран картлыктыр инде ул име. Каршың белән бергәләшеп, күңел тынычлыгында күңел борчусыз булырга тиеш. Беләсезме, тормыш өчен аеруча менә гаиләләреңдән ниндидер проблемалар булмаса, сиңа гына калган, картлык булган саен бит син инде берничә буын өчен борчыласың. Балаларыңның балалары, менә аларның хәсрәтләре булмаганда күңел тыныч була. Һәм мин әле теге социаль актив граждан дип әйтик инде, бу сыйфатым минем улыгайган саен әле киресенчә артыр. Дәүләт торышы, демократия, аның дип әйтик инде проекциясы синдә тынычлык тудырга тиеш. Чөнки улыгайган кеше күбрәк дәүләт белән канәгать түгел. Бу нәрсә? Таягын суга. Менә Сталин җитмешсезгә дип. Шуның кебек. Менә яшәгән илеңнең тынычлыгы, социаль гаделлеге булып, шундай булыр иде миңа калса бәхетле картлык. Алдап яхшы булып күренергә тырышумы, яисә инде туп-туры йөзгә карап бәреп әйтүме? Ситуациясына карап. Алдап яхшы булырга тырышумы? Юк, монда икенчесендә әлбәттә туп-туры әйтү. Ситуациягә карап Мин бик күп кешеләр белән хәтта мөнәсәбәтләре бозылган булды бу очракта, әйме? Чөнки алдап озак яшәп булмый. Озак барбер үземә дә рәхәт түгел. Күпмедер вакыт менә шул алдап яхшы кеше булып, иртәме соңга килеп чыга.
Ләкин тегесенең дә үз минусы бар, әлбәттә, син мөнәсәбәтләрең бозылырга мөмкин.